Кыргыз ыруы тарихы. Кыргыз башкорт кабиләһе. Кыргыз ыруы үзе икегә бүленә. Кадыкай кыргыз һәм Тәнкәй кыргыз. Кыргыз ыруының тамырлары Урта Азияга һәм Алтайга барып тоташа. Кыргыз тиһәк, һәркем кыргыз халкын күз алдына килтерәлер. Ләкин башкорт кыргызларын кыргыз халкы менән бутырга ярамай. Кыргыз этнонимы тагы ла казактарда, тываларда, үзбәктәрдә лә бар. Был ыру Енесей кыргызларынан барлыкка килгән. Урта Буатта улар Енесей елгаһы буенда яшәй. Үзләренең кыргыз каганаты дәүләте була. Әмма Сыңгыз хан был дәүләтте басып ала һәм тармар итә. Халкы төрле якка тарала. Кыргызлар Урта Азияга, Көньяк Кавказга күсеп китә. 13-14 буаттарда Енесей кыргызлары Башкортстанга күсеп килә. Улар Сөн һәм Ык елгаларының түбәнге һәм урта агымын, шулай ук Ык һәм Өсән елгалары кушылган урынды биләй. Ә көньякта башкорт кыргызларының ерләре Ык һәм Зәй елгалары үзәненә тиклем барып итә. Кыргыз ыруының башлыгы Кушык бей үз теләге менән рус дәүләтенә кушылу өчен Иван Грозныйга мөрәҗәгать итә. Әлеге Илеш, Шаран, Бакалы, Краснокама Туймазы ерләрендә Казандар угыһының кыргыз волосы барлыкка килә. Башкортстанда кыргыз ыруына караган 49 авыл бар. Тагы Татарстандың Актаныш, Баулы, Ютазы райондарында кыргыз башкортлары нигез салган авылдар күп. Илеш районының Иске Кыргыз авылы кыргыз ыруының төп авылы. Уның тарихы 17-нче буат башында языла башлай. Элек авылдың кыргыз башкортлары яшәгән ягын Асаба башкортлары дип йөрткәннәр. Кыргыз ыруы башкортларының теле Төньяк Көнбайыш диалектының Агыйдел Ык һөйләшенә карай. Хан ягынан күп булмаһа ла, кыргыз ыруы үзенең көчле, рухлы шәхесләре менән дан тота. Без исемһез түгел ердә үткәнде байкагына, тарихка сәфәр кылайык Шәҗәрә байрамында. Хәтерләдән курыкма һин, онытма һин үткәнен, бел һин ерак бабаларың нисек дөнья көткәнен. Әгълә Күсемов, Бакалы районы Катай авылы кешеһе, СССРның спорт мастеры. Спорт атлауы буенча 27 тапкыр Россия чемпионы, 9 тапкыр дөнья чемпионы, 100дән ашу медалы бар. Шуларның 30-ы дөнья кимәлендәге ярышларда яулана. Яшь сагында Әгълә Күсемов каты сирләй. Аяктан калгас, табиптар уга яшәгән ерен алыштырырга куша. Ул Дүшәмбе калаһына күсеп китә. Уның тәүге тренеры спорт атлауы буенча 5 тапкыр дөнья чемпионы Григорий Паничкин була. 1993 елдан башлап ветерандар арасында үткәрелгән еңел атлетика буенча ярышларда катнаша. Австралия, Афина, Италия, Япония, Бельгия, Америкала үткән ярышларда ла беркемгә лә ал бирмәй. Порто-Рикола дөнья чемпионы була, 2 алтын медаль яулай. Еңел һөякле, етез, беркемгә лә ал бирмәс Әгълә Күсемов кыргыз ыруы башкортларының горурлыгы. Гаилә тамыры, фотосессия. Калай матур гаиләләр йыелган, һәр берсенең тамыры кыргыз ыруына барып тоташа. Biz Kırgız ıruğuna kirəbiz. Min 20-nче буын, минем улларым 21-нче буынга китә. Шушы шәҗәрәне төзүдә күп көч салган Камалов Рөстәм Мәгъриф улына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Аның шушы эшен без дә дәвам иттербез дибез. Һәм безнең балалар шушы эшне дәвам иттерерләр дип өметләнеп калабыз. Мин дүрт буынны яктан беләм. Фаварис, Әсләмәдин, Мусхадин, Газетин. Мин үзем Карабаш авылыннан килдем бу җыенга. Без кыргыз ыруы вәкилләре булабыз. Минем әтием дә, әнием дә кыргыз ыруы кешеләре. Иң беренче шәҗәрәне мәктәп вакытында үзем төздем. Әлеге вакытта да бу шәҗәрә минем үз кулым белән төзелгән шәҗәрә. Көн буяга, ничек ала, күптәре төскә кергән. Язга милиша шәшәгән, танып була күзендән. Мостай Кәрим, мин фронтка китәм, иптәштәр. Иярләне ата ялын үреп, Акбатлың ярху ап-агын Әсәм Худадахшат кылсының зур яуларда еңеп кайтканын. Мин фронтка китәм, иптәштәр.